Исәнмесез, эфирда сейшәмбе көне яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Ауруларга гадәти тормыш рәвеше белән яшәү мөмкинлеге бирелә. Ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсендә уникаль операция ясадылар. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. 11-нче комплекстагы чокыр гос таләпләреннән 3-4 тапкырга начаррак. Ишек алдында ремонт кайчан булыр? Роспотребнадзор белгечләре ел башыннан республиканың кибет киштәләреннән 23 тонна бузылган азык-төлек алган. Төп сәбәбе товарга документлар булмау һәм куллану вакыты чыгу. 11-нче комплекстагы ишек алды юллары стандартларга туры килми. Редакциянең кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез шундый хәбәр калдырган. Ул юлдагы чокыр велосипедта һәм автомобильдә йөрүчеләр өчен куркынычлык тудыра ди. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. 20 сантиметров, даже больше. Эксплуатация таләпләре буенча чокырларның озынлыгы 15, киңлеге 60, тирәнлеге 5 сантиметрдан артык булмаска тиеш. Без йорт өчен җаваплыдан үлчәвен сорадык. Ишек алтындагы чокырлар стандартларга туры килмәве ачыкланды. Урыны белән чокырларның тирәнлеге 20 сантиметрга кадәр җитә. Техника ломается. Во-вторых, значит, нет наглядно хорошего вида нету просто. Значит, и в нашем доме при таких, значит, таких подъездах свет, хороший вид, все, здесь теряется весь вид. Вот это вот все, значит, 44 года. 44. Здесь вот это сделали маленькую узенькую дорожку, значит, лет 15 тому назад. Мондай ситуация 3 ел дәвам итә ди шәһәрдәшләр. Ишек алды юллары фатир хуҗаларының акымдагы ремонтка дип түләнгән акчалары хисабына башкарыла. Әмма быел әлеге юл ремонт исемлегенә кертелмәгән. Вот сейчас дорога, да, действительно находится в не очень хорошем состоянии. Но я бы не сказал, что она настолько опасная, как это, прям говорят жители, доводят до вас. Якобы здесь опасно ездить. Это не проездная дорога, тупиковая. Здесь, по большому счету, только парковка. Вот эти вот ямы, которые есть, да, они больше ГОСТа, согласен. Но они заглажены и такой опасности не представляют для автомобиля. Иләр әйтүче оешма директоры сүзләренә караганда, киләсе елга 11:07 йортында фасад һәм түбәнек капиталь ремонтлаячаклар. Директор шунда ишек алды юлларын да төзекләндерергә тәкъдим итте. Киләсе елда төзекләндереләсе объектлар исемлеге ноябрь аенда төзелә. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшлим. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Бүгеннән Яңа шәһәрнең бер өлешендә турбаларны гидравлик сынау эшләре башланды. Ярчалы җылылык челтәрләре яңарту һәм төзелеш эшләренә керештем. Кайнар су Үзәк районында һәм Төньяк Көнбатышта урнашкан комплексларда булмаячак. Бу исемлектә 1-нче комплекстан 8-нчегә кадәр, 17, 18-нче, 20-дән алып 30-нчы комплекска кадәр 45, 47, 49, 52, 53, 54, 56-нчы комплекслар. Опрессовканың 4-нче этабы 21 августта тәмамланырга тиеш. Тик белгечләр эшләрне тиз арада бетерергә тырышачак. Ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсендә үзенчәлекле операция ясадылар. Хирурглар аорта аневризмасы диагнозы куелган пациентка тәнен кисмичә ярдәм күрсәтте. Мондый авыру елдан-ел арта ди табиблар. Аорта аневризмасы ул организмдагы иң зур артерияның участоклары киңәюе. Вакытында дөрес диагноз куелмау һәм дәвалау билгеләнмәү нәтиҗәсендә кеше үләргә дә мөмкин. Үзенчәлекле операция турында тулырак хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. Работаю я водителем, и вот в будущем, Алла версия, даст Бог. Все, дальше буду продолжать работать, жить. 49 яшьлек Гамир Усмановка май аенда 2 куркыныч диагноз куялар. Аларның берсе аорта аневризмасы дигән авыру. Ул бүген дә хәтта уңышлы операциядан соң да бу хакта тыныч кына сөйли алмый. Үләргә җыенган идем инде. Үләргә җыенган идем инде. Шир обычно анда ширләрне патологоанатом таба. Бу операцияны ясагач икенче көнгә бастым аякка мин уже. И минем операциядан соң бер нинди ограничение юк. Операция хәтлек мин обычно шешкелүдән үләргә мөмкин просто от кашля. Аорта аневризмасы шактый куркыныч ди Ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсенең баш хирургы. Авыру кинәт ачыклана.
организмдагы иң зур кан тамырының шартлауына китергә мөмкин. Шуңа күрә дәвалауда югары технологиялар куллану бик кирәк һәм мөһим. Именно эти технологии, которые выполнены нашему пациенту, позволяют малотравматично, практически через небольшие проколы на бедре, установить этот протез внутри аорты на уровне той аневризмы, выключив ее полностью из кровотока. Таким образом, риск разрыва у пациента, конечно же, в будущем сводится практически к нулю. Югары технологиялар гадәти ысул белән ясалган операцияларны алыштыра. Кеше организмына стенкрафт, ягъни эндопротез куела. Тәнне хирург пычагы белән кисү дә кирәкми. Тиешле урында берничә тишек кенә ясыйлар. Выполняя эту операцию под местной анестезией, без наркоза, у нас пациент уже к вечеру вставал с постели, ходил, мог идти питаться. Разрешался ему палатный режим. На следующий день утром он уже был полностью свободно перемещался, как говорится, не нуждался ни в помощи родственников, ни в какой реабилитации. Гадәти операция 4-5 сәгатькә сузылса, югары технологиялар белән ясалганы нибары 1 сәгать дәвам итә. Пациентка реанимация кирәкми, аны шунда ук палатага урнаштыралар. ПСМПда быел югары технологиялар ярдәмендә шундый 30-лап операция планлаштырылган. Эсенханова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Татарстанда 119 меңгә якын кешенең социаль хезмәтләр җыелмасын дару итеп алырга хокукы бар. Федераль регистрда барлыгы 337 меңнән артык кеше исәптә тора. Бу хакта бүген министрлар кабинетында узган брифингта Татарстанның сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков хәбәр итте. Федераль ташламалар алучылар исәбенә сугышта катнашучылар, блокадада булучылар керә. Программада катнашучыларның 90%-ны физик мөмкинлеге чикле кешеләр тәшкил итә дип белдерде Марат Садыйков. Аның сүзләренчә, программаны гамәлгә ашыруда Татарстанның 260 сәламәтлек саклау учреждениесе катнаша. Ташламага хокуклы кешеләрне дарулар белән тәэмин итү буенча 159 махсус аптека эшли. Табиблар социаль пакеттан баш тартырга ашыкмаска киңәш итәләр. Для возобновления права на получение набора социальных услуг на следующий год необходимо подать заявление в отделении пенсионного фонда до 1 октября текущего года. Кулланучы хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе белгечләре ел башыннан республиканың кибет киштәләреннән 23 тонна бозылган азык-төлек алган. Сыйфатсыз продукцияны сатудан алуның төп сәбәбе булып товарга документлар булмау һәм куллану вакыты чыгуы тора. Экспертлар барлыгы 40 мең төрле азык-төлек продуктларын экспертизага алган. Бу хакта Роспотребнадзор идарәсенең 2018 елның 1 ярты еллыгы мониторингы нәтиҗәләре буенча хисапта ителә. 29 августта Мәскәүнең бер мәктәбендә Россия Федерациясе мәгариф министры Ольга Васильева мәктәп укучыларының ата-аналары белән очрашачак. Шул уңайдан 5-нче Бөтен Россия ата-аналар җыелышына сораулар кабул ителә. Аралашу әңгәмә һәм видеоконференция форматында узачак. Мәскәүдәге төп мәйданчык белән 6 федераль округтан Россиянең 8 шәһәре элемтәгә чыгачак. Очрашу барышын онлайн трансляция ярдәмендә илнең һәм дөньяның теләсә кайсы җиреннән күзәтергә мөмкин булачак. Министрга булган сорауларны edu.gov.ru сайтындагы форма аша һәм РФ мәгариф министрлыгы социаль шелтәрләре аша җибәрергә була. Иң кискен сораулар буенча җыелышта фикер алышачаклар. Шауларны бал ярминкәсенә чакыралар. 18-26 август көннәрендә 8-дән 17 сәгатькә кадәр КАМАЗ мәдәният сарае янындагы мәйданда бал спасына багышланган елда үткәрелеп килүче 2018 елгы бал ярминкәсе оештырыла. Ярминкәдә фермер хуҗалыклары, кооператорлар, шәхси эшмәкәрләр һәм умартачылар катнаша ала. Сәүдә урыны түләүсез. Сәүдә мәйданына керү иртәнге 8-гә кадәр башкарыла. Катнашырга теләүчеләр 30 55 12 телефоны буенча мөрәҗәгать итә ала. Бүгенге амнашлар, мин сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам, исән сау булыгыз. Лучшие спектакли театра «Мастеровые» за одну неделю с 9 по 14 августа.
Салон профессиональной одежды «Профстайл». Это модная и комфортная одежда для работников медицины и сервиса. Салон «Профстайл». Ваш гид в профессиональной моде. Торгово-выставочный комплекс «Тулпар». 3-й этаж, павильон номер 2.